Татарстан делегациясының Башкортстанга эш сәфәре дәвам итә. Соңгы җан исәп нәтиҗәсе буенча биредә 974 мең татар яши. 10 елда республикада милләттәшләребез саны 34 меңгә кимесә дә, Башкортстан татарлар күпләп яшәгән төбәкләрнең берсе булды һәм булып кала. Яшьләрдә милли үзаң тәрбияләү, гореф-гадәтләрне онытмау өчен 50ләп авылда татар тарихи мәдәни үзәкләре эшли. Өстенлекле юнәлешләрнең берсе тарихи һәйкәлләрне саклау. Килем авылындагына да шундый 3 урын бар. Башкортстанның Бүздәк авылы. Ул беренче тапкыр 1740 еллардагы тарихи язмаларда телгә алына. Хәзер биредә 10 меңнән артык кеше яши. Шуның 6 меңе татарлар. Бүздәк авылының нәг уртасында татар тарихи мәдәни үзәге урнашкан, 20 елга якын эшли. Үз фольклор коллективы, Курчак театры бар. Ел сайын балалар өчен милли гореф-гадәт, йолаларны өйрәтүгә юнәлдерелгән лагерьлар оештыралар. 27 милләт яши. Дус яшибез, тату яшибез. Безнең районда татар халкы үзенең бөтен белгән тарихларын, телен саклый. Күршедәге Килем авылында федераль әһәмияттәге архитектура ансамбле бар. Тарихы 18 гасырларга барып тоташа. Заманында әлеге җирләрне данлыклы татар морзасы Котлы Мөхәммәд Тәвкилев сатып алган була. Ул Петр I-ның төрек һәм фарсы телләренә тәрҗемәчесе булып эшләгән. Хәзер биредә Тәвкилевлар яшәгән сарай, аларның ял паркы бар. 1821 елда Башкортстандагы беренче таш мәчет тә шушында салынган. Ул бүген дә эшли. Борынгы әйберне саклап калу нигезендә, мәчетне саклап калу нигезендә, менә безнең мәхәллә совет турысында карап, икесенә саклана, көчебез җиткәнчә, хәлдән килгәнчә һәр вакытта нинди генә ремонт, нинди генә җиһаз кирәкмәсен, мәчетебезгә фермерлар безгә ярдәм итәләр, Аллага шөкер. Якында гына борынгы мөселман зираты бар. Каберлекләрдәге язулар 17 гасырларга ук карый. Бу авылның тагын бер тарихи ядкәре. Милләтне дин аша саклау хакында Васыл Шейх Разиев, Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәт рәисе Тәлгат хәзрәт Таҗетдин белән очрашып сөйләштем. Шуның бер юлы елда Казанда уза торган бөтен Россия татар дин әһелләре җыены диләр. Быел ул май аена билгеләнгән. Татарстанга килгән кунакларны изге Булгар җыенына алып барып, ислам дине рәсми кабул ителгән урынны күрсәтергә планлаштыралар. Башкортстанда бүген 974 мең татар яши, 10 елда 34 меңгә кимесәләр дә, республика илдә татарлар саны буенча иң зур төбәкләрнең берсе булып кала. Без Башкортстанда шушы хезмәтләрне кылабыз. Ул мәдәниятебезне һәм тарихи, нинди генә бөтен дөнья татар конгрессының нинди юнәлешләре бар, ул хатын-кызлар белән эшләү, тарихны өйрәнүчеләр белән, дини оешмалар белән, мәгариф системасы белән хезмәт итә. Таҗетдинов Әсхәт Әскәр улы Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнә. Татарлар республика үсешенә зур өлеш кертә дип белгечләр. Әсхәт Минхаҗетдинов монда ярты гасырдан артык табиб булып эшләгән. Ул 70тән артык фәнни эш авторы. Татарстанда туып үскән, Бөек Ватан сугышы вакытында Башкортстан егете белән дуслаша һәм аның туган ягына күченергә вәгъдә итә. Дусты яу кырында һәлак булуын белгәч, Әсхәт абый Уфада яши башлый. 3 апрельдә ул 100 яшен тутырды. Ömür boyunca fizik işledim. Şunsuz ben okuda olmasıyım, dede olmasıyım. Mana sizga da 100 yıl, bizning respublikada 100 yıl, şuna göre siz tatar kişisi bularak, millet kişisi bularak bizning için zor şahıs. Büyük Vatan Savaşı veteranı. Şuna göre sizga endi mana rahmet. Татарстанлыларның Башкортстанга эш сәфәре ике арада тарихи элемтәләрне ныгытып, яңа хезмәттәшлек юллары булдыру мөмкинлеге бирде диләр. Башкортстаннан Рүзәл Шарипов, Лейсан Сәйтова, Яңа гасыр каналы.